Бүген без сезнең белән танылган балалар язучысы Абдулла Алишның «Сер тотмас үрдәк» әкиятен укыйбыз. Борын заманда башы бөрекле, аягы текле бер үрдәк булган. Ул үзе сайрый белмәсә дә, күргән бер кошына, хайванына, йырткычына озак-озак итеп яңа хәбәрләр сөйләргә бик ярата икән. Тегеләр аның сүзләрен тыңлый-тыңлый арып бетәләр, ә бөтенләй тыңламый ташлап китәләр икән. Ишеттеңме бер яңа хәбәр? Сиңа гына сер итеп сөйләйм. Дип башлап китә торган булган ул сүзен. Бердән бер көнне йорт хуҗасы үзенең этен иярткән, кырыч балтасын биленә кыстырган да урманга киткән. Йортында һәрбер кош-кортына «Өйдә юклыгымны берәүгә дә белдермәс булыгыз» дигән. Нигә белдермәскә кушты икән? Дип үрдәк йөҙәп чыккан. Ләкин ни өчен икән һич төшен алмаган. Кош-кортлар хуҗаларыннан башка бер кич куңганнар, берни булмаган. Икенче көнне дә кайтмас бу, дип, алар хуҗаны чакыртып кайтырга берәрсен җибәрергә булганнар. Син очасың да, син йөзәсең дә, син йөгерәсең дә, син бар, дигәннәр алар үрдәккә. Ләкин берүк нишләп йөрүеңне берәүгә дә белдертәсе булма, дигәннәр. Үрдәк күнгән. Ярар, сезнең хакыгыз өчен генә барсам барырмын инде, дигән. Иртә торгач та үрдәк уйлап нитеп тормаган, тамагын туйдырган да юлга чыккан. Башта ул канатларын кагып очкан, оча-оча бер елгага барып төшкән. Ишкәкләре, тәпиләре үзендә булганга аптырамаган, йөзеп тә киткән. Елга буйлап озак йөзгәч, кырга чыгып, тәпи-тәпи дә йөгергән. Бара-бара, куе бер урманга барып җиткән. Төрле тәмле җиләкләр, симез бөҗәкләр ашый-ашый, урманга да кереп киткән. Үрдәк күбәләк куып йөргәндә, аның каршысына бер керпе килеп чыккан. Һәм аңа сүз дә кушкан. «Кая барасың болай?» дигән. Үрдәккә инде шул гына кирәк тә икән. Юл буе берәү дә очрамаганга, берәү белән дә җәйлеп сөйләшергә туры килмәгәнгә, аның бик эче пошкан булган. Иптәшләренең әйткәннәрен дә оныткан, сүз артыннан сүзне тезәргә тотынган. Урманда утын килтүче хуҗабызны эзлим. Җитмәсә, этебез дә аңа ияреп киткән иде. Хәзер йорт-җирне саклаучы берәү дә юк. Аларны чакырып кайтырга иптәшләрем мине җибәрделәр, дигән. «Синең өең еракмы соң?» дигән керпе. «Анда симез тычканнар, усал йыланнар юкмы?» дип сораган. Аның үз хәл бик нык ашыйсы килә икән. Менә шушы сукмак безнең өйгә туп-туры алып бара. Бер кешегә дә әйтмә, кара, дигән үрдәк. Өйләрендә йыланнарның бөтенләй юклыгын, тычканнарга көн бирмәүче мәченең шуклыгын да сөйләп биргән. «Мин инде андый усалларның берсе дә түгел, синең серләреңне белсәм дә, ян килүеңне күрсәм дә, сиңа зарарлы эш эшләмәм. Шулай да син саграк бул, очраган берәүгә серләреңне сөйләмә, серең эчеңдә торсын, йортың тыныч булыр, җимерелмәслек нык булыр», дигән. Керпенең бу акыллы киңәшенә үрдәк һич колак салмаган, ашыга-ашыга урман эченәрәк атлаган. Бара-бара, үрдәккә озын колаклы бер куян очраган, һәм ул да аңардан сораган. «Эй, бөреле үрдәк, көзгә төсле матур, кыр төсле зур күл булганда, ни эшләп урманда буталып йөрисең?» Хуҗабыз белән этебез урманга утын кисәргә киткәннәр иде. Өебез ялгыз калды, дигән үрдәк. Керпегә сөйләгәннәрне моңа да сөйләп биргән. Куян эченнән генә: «Алай булгач, хуҗаның алмагачларын кимерергә барырга бик җайлы вакыт икән», дигән. Үрдәктән иләренең кайдалыгын сорашкан, теге юләр моңа да сырын ачкан. «Хуҗаңны күргәнем юк», дигән дә куян куаклык эченә кереп югалган. Үрдәк тагын алга киткән. Бара-бара бер аланлыкка барып җиткән. Анда бер зур соры аю мышный-мышный йоклап ята икән. Үрдәк аны да уяткан. Керпе белән куянга сөйләгән сүзне аңа да сөйләп биргән. Сүз ахырында аюдан сораган. Эт иярткән, кулына балта тоткан кешене күрмәдеңме? Аю: «Күрмәдем», дип җавап биргән. Үрдәкнең кайгысын уртаклашкандай булып кыланган. «Урман эченәрәк керсәң, һичшиксез табарсың», дип юл өйрәтеп җибәргән. Ә үзе эченнән генә:
Хуҗаның умартасын ватып, бал ашап кайтырга бик җайлы вакыт икән, дип, ашыга-ашыга китеп тә барган. Үрдәк һаман хуҗаны эзләвен дәвам иттергән. Аның саен урманның эченәрәк керә барган, бара торгач, аның каршысына бүре килеп чыккан һәм аңа сүз кушкан. Эй, бүрекле баш, шушындай куе урманда япа-ялгызың гына курыкмыйча батырланып ничек йөрисең? Дигән. Теге дә үзенең ник йөрүен сөйләп биргән. Хуҗаның өйдә юклыгын, этнең дә аның белән бергә ияреп китүен бүрегә дә әйткән. Усал бүре тешләрен шыкырдаткан үз-үзенә: "Буларның сарыкларын барып ашап кайтырга бик җайлы чак икән", дигән. Үрдәккә: "Андый кешене күргәнем юк", дигән дә үзе куаклар арасына кереп югалган. Үрдәк һаман туктамаган, хуҗасын эзләүне һаман дәвам иткән. Күргән бер коштан, төрле йырткычтан, хәтта нәни бөҗәкләрдән дә бу турыда сорашып бара икән. Бара-бара аның каршысына көлтәдәй койрыклы бер төлке килеп чыккан. Теге дә ахмак бит, моңа да сүз кушкан. Бавалмакай, матур апакай, минем хуҗамны күрмәдеңме? Дигән. Янында эте, кулында балтасы бар иде. Дип өстәгән. Хуҗасыз һәм этсез өйдәге хайваннарның тынычсызлануларын, алардан башка куркуларын да сөйләп биргән. Чибәрләрнең чибәре, гәүһәрләрнең гәүһәре, күрдем мин аны, дигән төлке. Янында кәкре койрыклы эте дә, билендә кырыч балтасы да бар иде, дип өстәгән. Үрдәкне үзе белән ияртеп киткән. Алар бик озак барганнар һәм куак белән капланган елга буена килеп туктаганнар. Шунда төлкенең оясы буенда балалар уйнап йөри икән. Алар: "Әни, безгә азык алып кайттыңмы?" дип, аның тирә-юнен сырып алганнар. Ул авызын йөргән килеш үрдәккә күрсәткән. "Менә бәбкәләрем, сезгә тәмле үрдәк ите", дигән. Һәм шул минуттан үрдәкне буып, балаларына бүлеп тә биргән. "Үрдәк ите бигрәк тәмле була икән", дип, алар авызларын ялый-ялый аны ашап та ташлаганнар. Ләкин туймаганнар. Аналарыннан тагын сораганнар: "Хәзер, бәбкәләрем, авылга барам, бер юлы берничә үрдәк алып кайтам", дигән төлке. Балаларын калдырып авылга киткән. Бер сыр тотмас үрдәк аркасында бу хуҗалык тәмам туздырылган булыр иде. Ләкин хуҗа уяу кеше булган, дошманнарына каршы һәр җирдә киртә куйган. Куян рәшәткә арасыннан үтә алмаган, кире борылган. Аю бәрәңге базына төшкән. Бүрегә дә сарыклар эләкмәгән, хуҗалык абзарына ул бөтенләй керә алмаган. Төлке хәйләкәр булса да, сыза алмый калган. Үрдәк ите ашыйм дигәндә генә капканга эләккән. Хуҗа кайткач инде аның кирәген биргән. "Тагын берничәне тоткач толып тектерермен", дигән. Һәм тиресен киптерергә амбарга элгән. Хайваннар эшнең нидәлеген хуҗага сөйләп биргәннәр. Сер тотмасны шундый зур эшкә кушуларына алар да бик нык үкенгәннәр. Шуның белән әкият тә тәмам.